Зәй китапханәсендә үзенчәлекле этно-рәссамнар күргәзмәсе ачылды. Мондый күргәзмәнең Зәйдә беренче мәртәбә оештырылуы. 2021 елда безнең районыбызда республика күләмендә үткәрелгән художникларның пленэры узды. Безнең ил дип аталды ул. Бу пленэрда 20дән артык художник катнашты. Аларның республикада гына булырга тиеши бу художниклар, әмма ләкин биредә Башкириядан килгән художниклар да була, Санкт-Петербург шәһәреннән дә катнашты бер художник. Һәм инде алар белән без район буйлап йөреп, алар белән без үзебезнең халкыбыз белән, үзебезнең йолаларыбыз, бәйрәмнәребезне таныштырдык. Сәвәләй авылында булдык, Баграж якларында булдык, Аксар якларында булдык. Алар безнең районыбызның халкы белән сөйләште, әңгәмә кырды. Шуннан чыгып, инде үзләренең рәсемнәрен ясадылар. Пленэрда районыбыздан 100-гә якын рәссам катнашты. Аларның берничәсе сәнгать мәктәбеннән. Пленэр яхшы килеп чыкты. Анда Башкортстан, Чувашстан, Питер каласыннан килгәннәр иде. Һәр берсе үзенчәлекле иҗат итә. Һәр эш кабатланмас үзгә ди Виктор Хрулев. Пленэр хороший. Рәссамнар бергәләп көрәшен мәдәнияте рухын акварель, карандаш һәм пастель ярдәмендә киндер тукмага күчерде. Пленэрдан ярты эшләре художникларның безгә тапшырылды 20 картина. Шушы 20 картинаны тантаналы рәвештә ачасыбыз килде. Бүген кунакларыбызны чакырдык. Биредә сез шушы картиналарны күрәсез. Һәм инде шул вакытта җәйге чорда алар белән йөргән җирләрдә булган художникларның фотосурәтләрен дә күрә аласыз. Бу кабатланмас эшләр республиканың мәдәни байлыгының мөһим өлеше булып тора. Керәшеннәрнең бинихая зур мәдәни байлыгын күрсәтә. Горурлык һәм ватанпәрвәрлек хисе тәрбияли. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.